Ассаламу алейкум, дуслар. Бүгінгі геройыбыз әлеге китапның авторы Татарстанның баш казые Жәлил хәзрәт Фазлиев һәм аның 40 елга якын бергә яшәгән тормыш иптәше Гөлфәния ханым. Жәлил хәзрәт, белүемчә сез Балташ районы Борбаш авылында яшисез һәм чын авыл кешеләренә хас булганча мал-туарлар асрыйсыз. Менә әйтәләр бит әле, син дә мулла, мин дә мулла, атка пишән кем сала дип. Сезнең гаиләдә ничегрәк? Атка пишән кем сала, сыерны кем сава? Гомумән дөньяны кайсыгыз көтә? Ничегрәк яшисез? Аузу биллахи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах. Менә мин шул Балташ районы Борбаш авылында тудым. Шунда үстем. Шул төп нигездә бүгенге көнгә кадәр яшим. Хуҗалык белән, маллар тотып, шун авыл тормышы белән матур гына яшәп ятабыз. Минем яңгыл әбием, мин бәләкәй чактагы әйтә иде, кызым, су китергәндә теләгән теләкләр кабул була. Менә чишмәдән инештән гел су ташыйсыз, бөтен теләкләреңне телә, арак эчми торган кеше сора дип. Мин инде шул 6-7 класслар булдым икән, таудан менгәндә гел, эй, Аллам, мен арак эчми торган, тәмәк тартмый торган кеше насыйп булса иде дип теләдем. Әле хәзер уйлыйм, 1-2 пунктка төстә калган икән дип. Аллага шөкер, әйе. Менә шундый кеше Аллаһның амин дигән чорына туры килгән. Миңа шундый кеше насыйп итте. Берничә пункт өстәрим дисез. Нинди пункт өстәрегез теләкләрегезгә? Безнең җәл бит кызу кеше. Аның бөтенесе кисәк. Эш кушса да менә хәзер үк нәрсә булса да хәзер үк ут шикелле. Мин уйлыйм инде әзрәк тынычрак. Тыныч бит ул хатын кызга хас сыйфат булыр диеш. Шулай. Тагын бер пункт булырга мөмкинме, Фәния апа? Тагын инде пункты булсын. Юктыр, мин канәгать. Ну, җәл бит ул эшләмичә 1 минутта тормый, һәм җигеп бөтенебезне дә эшләтә торган. Без яшь чакта, мин аны гел әйтәм инде, Аллага шөкер, без яшь чакта атурна җигелеп эшләдек дип. Үзе тик тора алмагач, безне дә 1 минутта, малайларны да 1 минутта тик тотучы түгел инде. Гомумән хәзер яшьләр бит аерым торырга омтылалар. Ата-аналар да шулай ук балаларын чыгарып җибәрүгә каршы түгел. Ә менә сез, белүемчә, киресенчә, улыгыз һәм киленегез белән бергә яшисез. Ни өчен андый карарга килдегез? Алхамдулиллах, без бергә яшибез. Менә безнең әтияни дә би бабай белән яшәде. Без дә әтияни белән яшәдек. Мин инде гел дуа кылдым, безгә түзәрлек бер килен килсә ярар иде дип. Нигә бергә яшәү дөресрәк дисез? Ул бергә яшәү дөрес инде, бергә яшәүдән дә матур әйбер юк бит инде. Менә семья дигән сүздә бит инде ул теге семья дигәндән алынган бит. Әби, бабай, малай, килен, ким дигәндә бер 3 бала. Без менә шул гадәтне, горефне саклап, татар халкында бит инде һәр вакыт бер бала өйдә калган. Нигез бетмәскә тиеш, нигез барырга тиеш. Бергә яшәмәгәч нигез бетә бит. Әле 4 ел минем хатын үзе кайнана, үзе килен булып татырды. Ни дисәң, 4 буын бер төп астында яшәдек. Менә әйтәләр бит, дөньяда бөтен әйбер әйләнеп кайта диләр. Димәк, сез үзегез дә кайчандыр яхшы килен булгансыздыр алайса? Белмим инде. Белмим. Шулай уйлаганыгыз бармы? Юк, алай уйлаганым юк. Ну, бик сөенәм, бик шөкран әйтәм менә киленнәремә, киявемә, кызым белән улларыма бик рәхмәтлемен. Без төп нигез булгач, бездә әлегелектән кеше күп булды. Безнең әни дә ашык чырайлы, килгән кешегә бик ашык чырайлы. Мин хатынымны да әйтәм, килгән кеше ашык булсын дип кенә теләдем. Аллаһа шөкер, хатыным да бездә бер дә кеше зөлми. Менә килен дә шундый бик ашык булды, Аллаһа шөкер. Ул яктан мин бик бәхетле, бик канәгать инде. Димәк, хатын-кыз өчен иң кирәкле сыйфатларның берсе ашык йөзле булу. Менә мин бер танышыма барган идем. Жәлил хәзрәт дигән бала безгә кешедә зәйд инде дим, әйтәм, нәрсә булды? Лампочка караңгы яна диде, килен караңгы чырайлы димин. Ул матур түгел бит, бигрәк тә төп нигездә. Синең туганнарың кайта, балаларың, башка чыккан балаларың кайта, анда төп йортта. Инде менә төп йортта кеше булмаса инде ул бит анда менә ашык белән без икәү генә икән, без үлгәч бит инде аларга җыелырга урында калды. Шуңа нигезне сакларга кирәк. Аллаһа шөкер, 3 баламда шул хәтле үзебезгә хөрмәт белән рәхәт итеп яшиләр. Безгә аларга карау күңелле, карау рәхәт. Балаң бәхетле булса, бәхетле була. Сүз дә юк.
алар өчен сөенеп яшәргә язсын дип теләп кенә торабыз. Җәлил хәзрәт, сез улыгызны авылда калырга мәҗбүр иттегезме? Әллә инде ул аның үстеләгеме? Ул алай китәм димәде, ул да авылны бик ярата. Балалар рәхәтләнеп, баскычтан чыккач җиргә басалар, җирдә йөриләр. Кайвакыт әйтәләр, кибеттә бар нәрсә дә бар, ди, ул кибеттә бар нәрсә дә бар, әмма менә бала җирне эшкәртеп, кулы белән башыкны тотып карап, менә кичә минем Зәйнәб анагым белән Салих анагым жүгерә, тузганак яфраклары җыеп бирә, тавыклар ашатабыз дип, менә бит инде алар аны күреп үскәч әйбәт бит инде. Алмазан аны әйтә, без суқынырга төшәбез, 15 минуттан кире менәсе бөтен бала суқынып кала, без уже бәрәңге чүбендә буладырык дип. Бик каты эшләп истеләр, Аллага шөкер. Эшләтеп истердек без аларны. Шундый кызыклы әйбер укыганым бар. Мөселман галиме Шихабетдин хәзрәт Мәрҗани үзенең кызларының берсен 400 бирхәт бирнәгә биргән. Ягъни бүгенге акча белән әйләндергәндә 2 миллион сум чамасы. Бүгенге көндә бит безнең кызлар үзләрен 100-кә саталар дип әйтергә дә була. Ничек уйлыйсыз? Бирнә ул шулай зур булырга тиешме? Әллә инде ул менә шулай исем өчен генә булырга тиешме? Мәһәр инде кирәк тә ул бит никахның нигезе дә булып тора, гаиләнең дә нигезе булып тора, ул бер яктан караганда инде. Менә бүген президентыбыз әйтә, аерылу процессын катлауландырырга кирәк дип. Әгәр мәһәр үз урынында булса, ул хайран Эшен җайлатыр иде. Эшен җайлатыр иде. Ирләрнең менә никах бит инде хатын-кызның аягына багау сала, ир кешенең теленә багау сала дигән сүз бар. Хатын-кыз иренең рөхсәтеннән башка өйдән чыгарга тиеш түгел, рөхсәт сорап инде. Ир кеше ул теләсә ничек теге күрәсем килми, кайтып китми, син аерам дигән сүз аның авызыннан чыгарга тиеш түгел. Менә шушы мәсьәләдә инде мәһәр бүген ул үз урынында булса, бик тиешле рольне уйнар иде дип саныйм инде мин. Менә яхшы әйбергә яхшы бәя сорыйсың бит инде. Начар әйбер, начар бәя сорасаң, бу брак түгел микән дип кеше шикләнеп карый. Бит инде ул теге нәрсә бирсәң дә ярый дигәч, минем кызым шуның шикеллерәк инде дигән. Димәк, сатып алынган кадерлерәк була. Кадерлерәк була. Менә телефонның да бит инде 1000-неге бар, 70,000-неге бар. Тексәң дә 1000-неген булса, күбрәк капшап карыйсың, 70,000-неге булса, 70,000-леген саклап кына тотасың инде. Югалмасын, ватылмасын, төшмәсен дип саклап кына торыйсың бит. Бу сиңа кыйбатка эләккән, кадерле ул синең. Бүген безнең кызлар кадерсез. Теге көньяк халыклары да үзләренең кызларына мәһәр күп сораш, безнең кызны алалар. Ул бит мәһәр менә әйтәләр инде, егет кеше түли алмаска мөмкин, илән алмыймы дип. Беренчедән менә безнең егетләребез хезмәт сөючән булып үсәр, ялар белерләр. Менә ул бит син кызыңны шанып тапшырасың, бер матур, яхшы мәһәр дә бирә алмаган җегет дөнья алып барала микән? Киләчәктә аның тормышына бара инде. Шәригать буенча бит тормышына бару ир кеше өстенә йөкләтелгән. Менә кыз кияүгә чыкканча әти өстендә. Кыз кияүгә чыгуга ир өстенә күчә. Ир кыз үскән йорттан ким булмаган шарт тудырып, гаиләсенә барырга тиеш. Менә мисал өчен кызның әтисе әйтә, менә кияүдә кыстырап киләләр бит инде. Менә никахта шуны хәтле бирсәң, әйтик 50,000-лек бүләк бир никахта. Никахтан соң бер 5 ел эчендә тагы бер 100,000-лек бүләк бирсен кызыма. Әгәр инде аерып җибәрәсе икән 1 миллион. Ул бит гарәпләрдә дә әйткән мәһәр бит инде ул ана көтеп тора ул теге. Миңа шалтыраталар казый буларак. Бу инде никах килешүе кебек әйбер, әйме? Казый буларак шалтыраталар. Кызып киткәнмен дә, яшәүче хатынга кызылык белән штаб карталага әйткәнмен ди. Штаб карталага әйткәч бит хатынын кайтарып ала алмый. Әйтәмәне бер уйлап шаклап ятканда әйтми инде, ачучы каш әйтәсең бит инде. Менә талак дип кычкырса, я мин сине аерам дип кычкыргач 500,000 генә булса да акча бирәсе булса, ашыгып кычкырырмы? Шунда ук исенә төшерер иде, шулай бит. Берәү кызын тудырган, үстергән, 20-25 яшькә җиткергән, ул аны уйнап карап кире кайтарып бирерсен дип тапшырмый бит инде. Шулай бит инде. Ул бит аның ул ягы да бар. Менә кыз бала мин риза түгел, әтиәниләргә кайтып китәм дип кайтып китү гадәте бар бит теге кайвакыт. Алай да булырга мөмкин. Менә 100,000-лек бүләк алды, 100,000 алып тотып бетерде. Ул бит мин әтиләргә китәм дигәндә теге 100,000-не кире бирергә тиеш. Иренең алдына чыгарып куярга тиеш теге. Менә ул яктан бүләкләрне дә кире биреп битәргә тиеш, әйме? Ул бит инде ул яктан караганда да ул алганда гына кешенекен аласың, биргәндә үзеңнекен бирәсе бит. Нишәп
50% гаилә таркала, шәһәрләрдә 70% гаилә таркала, кайбер районнарда 90% гаилә таркала. Менә нишләп таркала икән дип сорамакчы да идем инде, Җәлил хәзрәт. Әле бит ул дини гаиләләрдә дә гаиләләр таркала. Ярату үзең яраткан кешегә уңайлык тудырудан тәм табу. Менә балаларыңа рәхәт булса, балаларың бәхетле булса, син бәхетле бит инде. Әйе, Аллаһка шөкер. Кызларга сорау бирәсең. Нишләп син бу җегеткә чыгасың? Мин аны яратам ди, мин аны бәхетле булам ди. Җегеткә сорау бирәсең, дикме? Мин аны яратам, мин аны бәхетле булам ди. Өйләнәләр, теге бәхет юк. Берсен-берсе гаепли башлый. Бит инде дөрес җавап булай булырга тиеш. Мин аны яратам, аны мин генә бәхетле итә алыр күп дигән. Әйе. Ул өйләнә бәхетле булам дип өйләнә. Ул өйләнергә тиеш бәхетле итәм дип. Кыз да бәхетле булам дип кияүгә чыга, ул кияүгә чыга тиеш, мин аны бәхетле итәм дип. Менә ул үзенең каршы ягына уңайлык тудырудан, менә әгәр ир хатынга уңай булсын, хатын иргә уңай булсын дип тырышса, ул йорттан бәхет кушы бер кашан да чыгып китми. Менә берәү дә бөтен удобствосы булган квартираны Ташлап китми. коммунальный алыштырмый. Әлбәттә. Шулай бит инде. Шулай. Без күзне ачабыз да, ир әйтә хатын миңа нәрсә эшләргә тиеш? Тәминитә должна. Хатын күзне ачада ирне ничек припхайт итеп микән бүген дип баш вата теге. Үзең кайгырта. Үзеңне кайгырту ярату түгел бит, ул эгоизм. Бәхет эзләп өйләнешәбез дә, теге өйләнгәч теге виртуаль бәхет юк. Аннан бер-беребезне гаепли башлыйбыз. Җәлил хәзрәт, менә шулай бер-берсен гаепләп килгән парларга нәрсә дисез? Нәрсә әйтәсең инде аның кайсына сабыр ит дисең инде, кайсын ирен ачуланып җибәрәсең, кайсын хатынын ачуланып җибәрәсең. Сез электән үк бала чаклы ук намаздамы? Юк, малайлар намазга килгәннән соң гына намаз укый башладым әле. Әтиләренә йөреп инде 3 бала намаз укый, шуннан җайлап әби укырга тотынды, иң соңыннан мин. Җәлилгә әйтәм, Җәлил, нишләп син мин әзрәк орышмыйсың, мәҗбүр итмисең, давай намаз ук дип бер әйткәнең дә юк дим. Намаз ул мәҗбүри бер түгел, аңа һәр кеше үз акылы белән килергә тиеш. Менә сиңа кайчан вакыт җитә, үз теләң белән килә торган әйбер ул диде. Һәм Аллаһка шөкер, намазны калдырганыбыз юк. Җәлил хәзрәт, сез хатыныгыз белән өйләнешкәннән соң 30 елга якын үз әтиянегез белән бергә яшәгәнсез. Хәзер инде менә 10 еллап үзегезнең улыгыз һәм киленегез белән яшисез. Кайсылай авыррак яки җиңелрәк дип әйтергәдер? Үзегез кайната булып турумы? Әллә инде яшь чакта җиңелрәк идеме? Һәр кайсысының үз авырлыгы да бардыр инде, җиңеллеге дә бардыр инде. Кайбер вакыт яшьләр киләләр. Мин әйтәм, сез бит инде аерым иде, аерым. Берәү дә тыгылмый. Без бит инде әйтәм, кайткач, элек бит инде ул теге кочаклашып күрешү дә юк иде, кыенсынып кына каяндыр командировкадан кайтасың битеге. Әтияни бар бит инде. Әйе. Әйтәм, сезгә нәрсә җитми инде, сез бит аерым йортта аерым торасыз, сез бит әйтәм, хатының белән шәрәкил шәбәк уйный аласың син өеңдә, мин әйтәм сезгә, бер кем комачаула, мин ничек син канәгать булмыйсың бу тормышта. Әйе. Гөлфәния апа, белүемчә сез килен дә булып торгансыз. Менә хәзер инде кайнана булып та торасыз. Ничегрәк үзегезне хис итәсез? Кайсы авыррак? Кайсы рәхәтрәк дип сорагандыр бәлки? Аллаһка шөкер, кайнанам белән дә әйбәт яшәдек, киленем дә бик әйбәт, киленнәрем дә бик әйбәт. Кайнана булу рәхәтрәк ахрысы. Киленнәрем икәү. Хөрмәт күрсәтәләр, әйме? Әйе, өлкән киленем менә кулында ут туйната торган килен. Өе ялт иткән, шул кадәр тәмле пешерә. 2 баланы бик матур тәрбиялиләр Булат улым белән. Кеше киленем бик матур тегә, тәмле сүзле икесе дә. Балалар безгә уф дип тә әйтмиләр. Бүгенге көндә бик күп яшь кызлар икенче хатын булып кияүгә чыгарга әзер. Әлеге мәсьәләгә сез ничек карыйсыз? Ул мәсьәләгә ничек карыйсың дип, без аңа теге тискәре фикер белдерергә тиеш түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән бу эшне, бу Аллаһ Тәгаләнең хатын-кызларга бирелгән зур бер бүләге. Чөнки менә безнең Россия дигән илдә ирләргә караганда 10 миллион хатын-кыз күбрәк. Безнең закон буенча ирләр бер генә хатын ала, димәк, безнең закон буенча 10 миллион хатын-кызның кияүгә чыгу хукукы да юк. Шулай булып чыга. Әйе. Шуңа күрә анда икенче булып чыккан, өченче булып чыккан мән гаепләргә ярамый. Әмма белергә кирәк. Менә беренче булып чыкканда күп кеше ЗАГСта язылыша. Анда аерылу була икән, ул хатынның баласына лимитта тия. Шулай бит инде.
Хокуклары күбрәк. Анда малны да бүлеп бирә хөкүмәт. Шулай бит инде. Әйе. Менә бүген безнең кызлар Алла Тәгалә рөхсәт иткән дип икенче хатын булып чыгалар. Мин аларның чыгуларын гаепләмим. Чыксыннар. Әмма бит никах килешүе төзегез дия. Менә аерылса күпмедер нәрсә бирә. Хәтта зур мәһәр сорагыз мәйтә менә син мине. Менә ул икенче хатын итеп ала, аны туйгач куып җибәрә. Дигән баласына да лимит юк. Үзе дә Демәк, аңлавымча, күп очракта икенче хатыны ташлап китәләр. ташлап китәләр инде. Күп очракта ташлап китәләр. Әйтәләр ул икенче хатынның хәле әйбәт дип. Ул икенче хатынның бит хокукы бөтенләй Юк дәрәҗәсендә. Юк дәрәҗәсендә. Аның бернинди хокукы юк теге. Әгәр ул никах килешүдә төземәсә, матур иттереп чыкмаса. Аны бит инде уйнап карый да ташлый дигән сүз. Җәлил хәзрәт белүемчә элегрәк экономист булып эшләгән. Әйе, Үзләренең авылларында. әйе. Ә сезнең өйдән чигрәксең. Акча тотарга өйрәнгәндер бит инде ул. Юк, ул мәсьәләдә менә безнең матдиякны Җәлил кайгырта. Мин аңа әйтәм инде, Җәлил рәхәт яшәттең, тәмле ашаттың гомер буе дим. Ул безгә кирәк нәрсәне мин аларга мәсәлән носки да алып биргәнем юк. Алсам да мин аларга шул носки гына алам инде. Җәлил бөтен безнең размерын белә, бөтенесен төяп кайта. Тормыш итәргә безнең игә нәрсә кирәк, Җәлил шуның бөтенесен белеп ала белә. Менә башта әтиләр шундый иде безнең, хәзер малайлар шундый. Нәрсә кирәк, тәм-томны алмас да, нәкъ әтисе шикелле алмас да төяп кайта. Ну, Җәлил бөтен безне түгәрәкләп алып кайта. Шуннан әйберләрен бушата, һәркемгә тоттыра, үзе уртада утырып тора инде, сөенеп безнең мәшкилгәнне карап. Менә булай тормыш итү минем үземә бик рәхәт. Мин бер нәрсә өчен дә үземне җаваплы хис итмим бит. Җәлил хәзрәт, сезнең янга бик күп парлар аерылабыз, нишик икән дип киңәш сорап киләләр. Әлеге парларга карап, нәрсәләр уйлыйсыз? Бүгенге заман яшьләре ни өчен шулай бик тиз аерылалар икән? Бүген гаилә кору, гаилә буенча бернинди тәҗрибәсе булмаган кешеләр кулына тапшырылган. Менә бит инделек әтияни нәселенә, ата-анасына карап балага ярны сайлаган бит инде. Гаиләне планлаштырып төзегәннәр. Бүген бер сүз ярата бетте. Мен катнаш милләткә баланы бергә ярамый дигән бер вакыт сөйләгәндә бер хатын әйтә, яратса дие. Мин әйтәм, ирең шәргә яратамы, ярата көн сайын акча биреп чыгарасыңмы? Юк дим, әйтәм, менә яраткан бөтенләй бер хәерлегә илтми икән бит. Без бүген бөтен нәрсәне ярата бетте. Тормышка әзерләмибез бит без. Менә элек татарларда өйләнү дип әйтәләр. Урысларда жениться ул. Ул жениться хатынны булу дигән сүз. Өйләнү иле булу. Димәк, малай өйләнгәндә аның йорт тапмарлык сәләте булырга тиеш. Бүген өйрәтәме тияне йорт тапарга малайны? Өйрәтмәйләр аны. Әтияне инде хәзер өйне алып бирә. Бүген тормышка әзерлибезме? Юк, бүген егыга әзерлибез, институтка әзерлибез, дипломга әзерлибез, аннан престижный эш кирәк. Гаилә юк. Гаилә бөтенләй икенче план. Бит гаилә беренче план булырга тиеш. Шуңа бүген гаилә тотырлыклыгы да юк. Демографик хәлдә әйбәт түгел. Чөнки без балаларыбызны, бигрәк тә кызларыбызны әни булырга дип, гаиләгә дип әзерләмибез. Хәзер бит кызлар үзләре дә беренче чиратта битне карыйлар, чәч ясыйлар, тырнак буйлар. Гомумән ирне карага түгел, үзләрен карага өйрәнәләр. Син тырнагыңны күпме ясасаң да, чәчеңне күпме ясасаң да, син биткә шулай булып тормыйсың инде. Син бер вакыт картаясың. Әйе. Әлбәттә инде ул теге кызлар җире инде осторожно окрашены дигән шикелле. Әнә җегетләр шуңа алданып өйләнәләр инде, матур гына булып йөри ул. Әйе. Кияүгә чыккач бит инде краскалар югала теге. Менә картайгач бит инде син теге ыңга төшкән таракан шикелле күпме генә буянсаң да, күпме генә чәч ясасаң да, син беркемгә кирәк түгел. Менә син абсолютно беркемгә кирәк түгел. Син буянып, матур булып йөрдең. 10 ел йөрерсең инде шулай итеп. Бетте. Анда яшь кызлар үсеп килә бит. Монда син анагына дип килеп сылана. Теге анагын килеп сылана. Менә безнең җидонлык бар, мин внукотерапия дим инде. Внукотерапия бик матур сүз. Менә анда бит әбием диләр. Алар яраткан шикәр беркем дә ярата алмый бит. Мин хатынга да әйтәм, менә бу матурлыкны, менә бу рәхәтлекне бернинди чит илгә барып та мин әйтәм. Бер кая барып та алып булмый. Сиңа урамда 100 кешенең күзен тозландырып караудан бер файда да юк. Сиңа 10 көнме каядыр ял итеп кайтып, иңә кайткач нәрсә? Гаилә булмагач.
Үйіңе қайтқаш нәрсе. Үйде бушлық бит. Аны нәрсе бірат отырып бұл, аны бір нәрсе бірат отырып бұл. Қыз балаға ерден оңы керағыңа теге дипломға қарағанда. Демек, ерең әйбәт булса, дипломыңа қарағанда бик күпкә атышлырак инде. Шулаймы? Ерең эшләп сине содержать итә алучы түгелмез. Менә бүген без белем алсын, бер яки кыз бала бар, дип белем алсын. Әлбәттә белем алып, аннан эшкә урнаштын, престижный эш булсын. Тормыш икенче планга кала. Соңыннан инде соң була. Соң була. Белүемчә, сез бик күп никах мәҗлесләре алып барасыз һәм үзегез дә бик җыр телле кеше. Менә шул мәҗлесләрдә сөйләгән мәзәкләрнең кайсыларын аеруча яратып кабул итәләр? Менә син яхшы машина белән яхшы юлдан бер нинди кагыйдәне бозмыйча барасың, шулай бит. Каршыга жыгырып бер дивана килә. Син мин хаклы дип юлыңны дәвам итәсең? Юк, әлбәттә кырыйга чыгасың. Юлдагы диванага юл бирәбез, өйдәге диванага нишәп юл куймыйбыз. Анда бизәтен бәрдеришгә кирәк, маңгайны ярырга кирәк, нәрсәнедер ватырга кирәк. Ирегез белән талашканыгыз булдымы? Авызда утырып талашкан ук дип әйтмим инде. Сүзгә килгән шаклар булгандыр. Менә мин аннан бер сорадым. Җәлме әйтәм, әгәр талашсак, син күпме сөйләшмичә чыдый аласың дидем. Бер атна да, бер айда диде. Мин андыйны күтәрә алмыйм, миңа әгәр үпкәләшкәнсең икән, артыннан сразу миңа сөйләшү кирәк. Мин андыйны күтәрә алмыйм, шуннан соң бу инде үзе бер сабак булды инде. Мин лутчан белән ачуланышмаска, лутча килешеп яшәргә. Менә Коръәндә аят бар инде, "Вәлә тәстәвил хасаната вәлә саййа". Нашарлыкка яхшылык белән җавап бирегез дип. Менә Коръән менә шуңа өйрәтә, нашарлыкка да яхшылык белән җавап бирергә. Менә нашарлык, ачул бит инде шайтанның асылуттан. Менә утсын син өчен нишәргә кирәк? Белмим, су сибәргә кирәк, өрергә кирәк. Менә просто өстәмәскә кирәк. Өстәмәсәң ут үзеннән үзен иши. Сүнә. Шулай бит инде. Шуңа күрә инде су сибәргә, нашарлыкка яхшылык белән җавап бирегез. Әгәр яхшылык белән җавап бирәсең икән, бер төркем ирләр хатыннардан зарлана икән, берсе зарланмый икән. Синеке әйбәтме дигәч, минеке шарт иле дигән. Нишәп зарланмыйсың дигәч, без өйләнешкәндә сүз куештык. Бер кагыйдәне, яшәү кагыйдәсе итеп алдык. Нинди кагыйдә? Беребез тилергәндә икенчебез акыллы булып калырга. Аллаһ Тәгалә Адам алейһиссәламны яраткан, Адам алейһиссәламның ягына караган бик гүзәл зат күргән. Субханаллах, син кем акыл? Кая керәсең башыңа кер? Сол ягына карап, астагфирулlah, син нәрсә? Мин ачу. Кая керәсең башыңа керәм? Анда акыл бар бит, ачу әйткән мин кергәндә ул чыгып торыр ди. Демәк, ачу чыккан бөтен кеше дивана хөкемендә була, шулай бит. Әйе. Урамда дивана кеше күрәсеңме? Күрәсең инде. Аңда сүз көрәштерәсең? Юк. Нәрсәдер исбатлыйсыңмы? Юк. Синең яратып чыккан иреңнең, яратып алган хатынның шул дивана хатында хакы юкмы? Аның белән нәрсәгә сүз көрәштерик? Нәтиҗәгә иреткән, беребез тилергәндә икенчебез акыллы булып карга. Димәк, тегесе кычкыра икән, мосын ишәми. Тик торырга тиеш. Дәшми. Без ничек? Теге ир хатын анасының кем икәнен әйтсә, хатын секундның 100дән 1 өлешендә аның әбисенең бабасы кем икәнен әйтә. Бу бит инде утка утын иштә була. Менә янып торган утка кемдер утынап бара икән, без аны сугып җыгарыйк. Син нишисең дип. Өйдә бер-беребез кычкырганга җавап бирү шул ук утын иштә түгелме соң инде? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, матур сүзләр генә сөйләгез, матур сүзләр сөйләмәсәгез дәшмичә торыгыз дип. Килгәндә мәйтәм утырып сорасалар, матур сүзләр әйтәсеңме дип, нәрсә әйтәсең дип җәлгә әйтәм. Әле ярый син әйбәт булдың, әйбәт тә кеше инде син ди. Мәйтәм, әйе, беләм дим, аннар мактанчык син ди. Булды инде шул гына безнең теге менә матур сүз әйтешүбез. Яшьләргә тагын нинди киңәшләр бирер идегез? Бер-береңә сабыр итсәң, барына канәгать булсаң яшәргә була. Мен шушы ике сифатны югалтмагыз дим инде. Менә шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, көнгә ким дигәндә 100 мәртәбә ла илаһа иллаллаһ дип әйтегез дигән. Битен бөрек шушы сүзне әйтегез. Менә сездә шушы сүз сабырлык һәм шөкранә хиссен тудырачак. Инде ул намаз укып уразалар тотса тагыда кешегә теге ихластан булса. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ир белән хатын Аллаһ Тәгалә белән ике араны төзек тотса, бу дөньяда ук 4 төрле сөенеш күрерләр ди. Беренчесе ир икән хатыннан уңар, хатын икән ирдән уңар, икенчесе балалары яхшы булыр, өченчесе дуслары яхшы булыр, дүртенчесе Аллаһ Тәгалә ризыгын табарга ярдәм итәр.
Менә нишләсәң дә, мин иң башында никахның шушыны сөйләйм инде. Син бәхетле булырсың, менә шушы дүртәй бер булса. Хатын кыз ирдән уңдың, балаларың яхшы, дусларың яхшы, ризыгың килеп тора. Моның өчен Аллаһ Тәгалә белән караны төзек тотарга кирәк. Безнең менә бу әйбер без теге никахны да кайгыртабыз, туйны да кайгыртабыз, күлмәкне да кайгыртабыз, машинасын да кайгыртабыз, фотографын да кайгыртабыз, квартираны да, балаларыбызны Аллаһ Тәгалә белән караны төзек тотарга дип эшләмибез. Әзерләмибез. Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, тигәннәрен тыелып яшәсен дип әзерләмибез. Менә шушыны biz İslamча яшәүне элге итеп алып, Аллаһ Тәгалә икараны тигез төзек тотарган итеп әзерләсәк, балаларыбызны без бик күп проблемалардан азат булыр идек. Бу дөньяда без кемдер уйлап чыгарган законнар буенча яшәсәк тә, мәңгелеккә килгәч, Аллаһ Тәгалә кушкан кануннар буенча җавап бирәсе булачак. Анда инде безнең нәрсә киюебездә, кем булып эшләүебездә мөһим булмаячак. Бары тик кылган гамәлләребез өчен генә җавап бирәсе булачак. Шунысын онытмасак иде, дусларым. Исән-имин булыгыз.